Буа районы мәдәниет хезмәткәрләре этнографик диктант язуда катнашты. Диктант шулай ук онлайн форматта да узды. Кайсы сораулар катлаулы, кайсылары җиңел булып чыкты. Кемнәр диктантта иң күп балл җыйды? Тулырак киләсе репортажда. Халыклар дуслыгы йорты һәм мәдәниятне үстерү үзәге хезмәткәрләре экология диктантта активлык күрсәтте. Һөнәри эшчәнлекләре аша аларга тестлар белән эшләү яхшы таныш. Сораулар халык уеннары, традицияләре, киемнәре, музыка уен кораллары хакында. Халыклар дуслыгы йортыннан Алена Климкова рус гаиләсендә икмәк көрәкчегенең хатын-кыз хакимлеге символы булуы кызык тоелган. Я все это посмотрю в интернете, разведаю. Әле мин аны интернеттан да караячакмын, өйрәнәчәкмен һәм рус җәмгыяте җитәкчесе буларак бу биремнәрне үз эшемдә кулланачакмын. Сораулар кызыклы, уйланырга була. Без бу сорауларның инде җавапларын күбесен яхшы белә идек, кайберләрендә уйландык. Язмаша диктант эшләре 100 балл белән бәяләнә. Диктантта онлайн форматта катнашучылар бәяләрне шунда ук күрә. По той ссылке, по которой мы должны пройти. Әлеге сылтама буенча күчәсең һәм анда җаваплар шунда ук күренәчәк. Этно диктантта катнашучыларга сертификатлар тапшырылды. Фәнис Мөхәммәтов, Камилә Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.